Исәмісіз, яңа атнаны башлыйбыз. Эфирда Татарстан хәбәрләре вакыты, студияда бу атнада да Фәнис Камал эшлим. Әйдәгез чыгарылышны ТАССРның 100 еллыгы вакыйгаларын искә төшерүдән башлыйк та көн яңалыкларына күчәрбез. 1920 елның бу көнендә ТАССР Ревкомына ИЭС башкарма комитетлары һәм Казан шәһәре башкарма комитеты утырышлары беркетмәләрен татар теленә күчерү турында карар кабул иткәннәр. 1994 елның бу көнендә Татарстан Югары Советы Республика халыклары телләрен саклау, өйрәнү һәм үстерү буенча Татарстан дәүләт программасын раслаган. 2005 елның 20 июнендә Казанга Россия патриархы Алексей II килгән. Ул Татарстан президенты Минтимир Шәймиев белән очраша. Казан Кремлендә Благовещение чиркәвен һәм яңа төзелгән Кол Шәриф мәчетендә караган. 2016 елда бу көнне Казанга патриарх Кирилл килә. Ул Лоиш авылында Гавриил Державинга һәйкәл ачу тантанасында катнаша һәм Зөя утравына сәфәр кыла. Хәзер исә без көн вакыйгаларына күчәбез. Бүгенге тапшыруда. Чират Трам кибеткә, сәүдә бармый ничектә? Сагындыран конечно җиргә. Экскурсия карап җиргә, үзеннән карап. Паспорт килгән, күпмебез. Казан сәүдә үзәкләрендә халык коронавирустан сакланамы? Айза Шаймардан. Барырга микән, бармаска микән? Там и детей много, и людей много. И ходили без масок. Дөньяны онытып ял итүнең онытылмас нәтиҗәләре турында Рәмзилә Гафиятуллина. Бу юлдан машина хәрәкәт итү фаҗига белән тәмамланырга мөмкин. Здесь опасно ездить. Ни өчен яңа трак комплекска илтүче юлны салганда куркынычсызлык турында уйламыйлар? Гөлназ Сайфетдинова ачыклык кертергә тырышты. Балалар әйләнгәндә машина каруселенең алгы өлеше кубып төшә. Минемчә, бу хәл килеп чыгара тиеш түгел. Шол ял паркындагы әлеге хәл турында Илшат Аюпов. Казанда инде 6-нчы көн рәттән сәүдә үзәкләрендә халык ташкыны кимеми, кешеләр эшкә үтәр өчен сәгатьләр буе урамда чиратта торырга әзер. Мондый адымны Роспотребнадзор хупламавын һәм халык иминлеге өчен куркыныч тудыруын әйтте. Татарстан зур сәүдә үзәкләре 15 июльдә ачылган иде. Алар җитди таләпләр белән эшләргә мәҗбүр. Халык сакланамы, коронавирус таралуга сәбәп юкмы? Айза Шаймарданов сәүдә үзәкләрен тикшерде. Әлеге игъланнар да халыкның бер урында озак вакыт чират торуы да куркытмый. Бу сәүдә үзәгенең һәр кире юлында йөзләп кеше үз чиратын көтә. Монда бернинди социаль дистанцияда саклау юк. Битлекне дә бер өлеше генә кия. Сагындыран конечно җиргә. Экскурсия карап җиргә, үзеннән карап, кирәкләрне карарга. Коронавирустан курыкмыйсызмы? Менә монда йоктыру куркынычы бар. Без Москвадан килгән, күпмебез. Алатардан сәбергән. Издевательство. Булай булыр дип көтмәдем. Бу мыскыл итү, ләкин ахырга кадәр чиратта торачакмын. Насколько возможно, настолько себя обезопасили. Ничек булдыра алдык, шулай үзебезне саклыйбыз. Коронавирус булса була инде. Сәүдә үзәкләренә кергәч тә иркенләп йөрим диме? Кайбер кибетләргә су буе чират. Устаем, конечно. Вот уже 2 часа стоим. Бик арабыз, инде 2 сәгать буе торабыз. Аннары киенү бүлмәсенә чират торасы. Вакыт үтә дә китә, ләкин бу чикләүләрнең кирәклеген аңлыйбыз. Кибетләргә бөтен кешене бер юлы кертә алмыйлар, чөнки таләпләр буенча бер кеше өчен 4 квадрат метр майдан булуы шарт. Бер ел мегада 4788 кеше булырга ала. Хәзер без күрәбез. Безнең мегада 4688 кеше. Шул рәвешле сатып алучылар ташкынын сәүдә үзәге контрольдә тотарга тырыша. Роспотребнадзор сезне еш тикшерәме, менә контроль тотамы дәүләт тарафыннан? Роспотребнадзорны без көтәбез. Көннән көнгә әле килмәде. Роспотребнадзор таләпләрен үтәргә искә төшерәбез. Татарстанда зур сәүдә үзәкләрен 5 көн элек ачтылар. Шул көннән бирле халык ташкыны кимеми. Чиратта торучыларга куркыныч янавын бүген Роспотребнадзор идарәсендә кабат искәрттеләр. То, что люди толпятся снаружи, это, конечно, тоже неправильно. Әгәр сез сәүдә үзәгендә чират булуын күрәсез икән, анда көтеп торырга кирәкми, башка вакытта килегез. Ашыгырга кирәк түгел, сәүдә үзәкләре ябылмаячак бит. Үзегезнең иминлек өчен башка көннәрне генә киләсе. Дөрес, барлык сәүдә үзәкләрендә халык ташкыны күренми. Эш көне булгангамы, сәүдә үзәкләрендә халык ташкыны бар дип һич әйтеп булмый. Әлбәттә, яллар белән чагыштырмаганда. Без хәзер үзәк универсамда, сумда басып торабыз һәм күрәбез, инде мондагы кибетләрнең дә 8% ябылган. Бу пандемия нәтиҗәсе. Моны кайбер кибетчеләр халыкның акчасы кимү белән бәйли. Аларның күбесенең аларга да зыян тиде ул пандемиядан. Безгә дә
Yok, андай поток yok. Кибетчеләр бөтен өстәл урындыкларны сөртеп тора, ә сатып алучылар коронавируска битараф булуын әйтә. Алтынған бір дә күпмен. Бірләшә дә күпмен. Халык үзен ничек тота, ничек күренә сезнең өчен? Үзен саклыймы халык? Yok, сакламый, сакламый. Сәүдә үзәкләрендә кинотеатр, кальян тарту урыннары, күңел ачу һәм төнге клублар эшләми. Алар тулы көчкә кайчан эшли башлар? Халыкның үзеннән тора. Әгәр коронавирус таралса, бетерелгән чикләүләр кабат кайтарылырга да мөмкин. Ойза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быел ял итәр өчен ил халкы Россия курортларына юл тотты. Андагы кунакханәләр хәзер инде 90%-ка тулы дип әйтәләр. Кояш астында дөнья мәшәкатьләре генә түгел, битлек киеп йөрү гадәте дә онытыла икән. Кунукларда янәсе социаль дистанцияны саклау да мөмкин түгел. Башы югалтып ял итүнең кая илтүе турында Рәмзилә Гафиятуллина. Итак, ребята, смотрим, что там происходит на пляжах. Очень много людей. Теневые места вообще все заняты. Кымлыгы кысан булса да күңелең киң булсын. Ялдан кайтучылар сүзенә караганда Сочида әнә аягүрә басып кызынсан гына ди. Диңгездә yüзәм дип аягыңны сузсаң, күршеңә килеп төртеләсең. Бу кадәр халыкны Анапаның күптән күргәне булмагандыр. Шикләр ябык булгач безнең диңгездә ярап тора. Инде монда килгәч, шикләүләр онытылганын безнең хезмәттәшләребез дә раслады. Вероника Гайнетдинова белән Рамил Галиуллин Кырым һәм Анапаны изеп, әле бүген генә эшкә чыктылар. Анапада битлектән йөргән кешене бер дә күрмәдем. Пляжда да, бина эчендә дә социаль дистанцияны саклау турында да сүз бармый инде монда. Ничек саклыйсың? Яр буе кеше белән тулган бит. Кырымда да шул хәл битлекләр төшкән, курку качкан, бию мәйданчыгында да, кафеларда да халык шыгырым тулы. За 2 недели сложилось ощущение, что... Ике атна ел дәвамында халык пандемия турында белми дигән фикер калды. Туристлар нигездә кафеларда туклана. Кирү юлында кисәтүче, температура үлчәүчеләр юк. Кальян тарту урыннарына да кирү ирекле. Булар Симферопольдән кайтучылар, ялдан гына түгел саклану чараларына да ял иттек диләр. Юк, курыкмадык, халык бик күпләр балалар белән ял итте. Бөтен кеше битлексез йөри. Именно в магазин, когда заходишь. Бездәге кебек түгел, анда битлекне кибеттәге сатучылар гына кия. Людей было достаточно. Беркем дә сакланмады, әмма беркем дә урмады. Кыш буе эшсез тилмергән туроператорларны бәхет басты. Юлламаларны кырылып алалар. Яхшы кунакханәләрдә урыннар да калмаган ди хәтта. Ажиотаж по поводу коронавируса. Коронавируска бәйле курку кимеде. Аннары безнең ил курортларында чикләүләр дә бетерелде бит. Һәр хәлдә коронавирус белән авырмау турында белешмә сорамыйлар. Бер төбәктән икенче төбәккә рәхәтләнеп сәяхәт итәргә мөмкин. Әмма сабыр гына чикләр ачылганда да көтүчеләр бар әле. Дөрес булса, 3 августта Төркиядән Казанга беренче очкычлар төшәргә тиеш ди. Ул чиракта Урта диңгезгә юл ачылачак. Тик истәлеккә сувенир гына кайтырмы? Монысы инде зур сорау астында. Рәмзилә Гафиятуллина, Зарина Әхмәтова, Вадим Илларионов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Быел коронавирус инфекциясына каршы күмәк вакциналаштыру булмаска мөмкин. Бу хакта журналистларга Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары хәбәр итте. Хәзергә яңа вакцина сынау узган, ләкин тулысынча җитештерелми. Татарстанда аңа рөхсәт бирүче тиешле документлар әлегә юк, ләкин сезонлы инфекцияләрне, ягъни грипп һәм ОРВИны киметергә кирәк дип саныйлар белгечләр. Шунлыктан прививка ясау вакытын кыскарталар. Сентябрьдә ул тулаем уздырылып бетәргә тиеш, республика халкының яртысына җитәрлек вакцина кайтарылачак. Основная масса заболевших. Хәзер гриппка каршы прививка ясатуны өстен куябыз. 2 миллионга якын вакцинага гариза бирдек. Коронавирус юктыручылар арасында да тиешле анализлар үткәрдек. Авыручыларның күбесе көзен прививка ясатмаган булуы ачыкланды. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше үлүе билгеле булды. Аларның берсе Нурлат районыннан, икенчесе Ярчаллыныкы. Узган тәүлектә республикада 33 кешедә коронавирус ачыкланган. Авыруны юктыручылар арасында бер бала да бар. Исемлектәгеләрнең күбесе Казаннан, 27 кеше, бөтен очракта да диярлек ширне авыручудан иярткәннәр, читтән кертелгәннәр 2 генә, 6 кеше хастаханәгә озатыла. Татарстанда ковид диагнозы куелганнар саны 5248-гә җитте. Россиядә хәл уңайланып килә. Рәсми мәгълүмат буенча саннар кимүгә таба бара, соңгы тәүлектә 5940 очрак теркәлгән. Җәй башыннан бирле Татарстан сулыкларында 47 бәхетсезлек очрагы теркәлә, нәтиҗәдә 44 кеше батып үлә. Шуларның 6-сы балалар. Тетрәндергеч фаҗигале бүген кич Нурлат районында килеп чыга. 10 яшьлек бала 2 метр тирәнлектә казылган эчә торган су белән тулы чокырга егылып төшеп үлгән. Узган елның нәкъ шушы вакыты белән чагыштырганда республикада батып үлүчеләр быел 16-га күбрәк. Кичә кич Ык елгасында 54 яшьлек ирнең машинасы текә ярдан очып сулыкка төшеп киткән. Аны коткара алмыйлар. Тагын бер очрак Балтач районының Түбән Сосна авылы янында була. 35 яшьлек ир буаның каршы ягына йөзә, ләкин бу аянычлы тәмамлана.
Яршалының мәдәният һәм yol паркында да бу ялларда аздан гына фаҗига булмый кала. Балалар утырып әйләнгән вакытта каруселдәге машинаның тышлыгы кубып төшә. Бәхеткә бер бала да зыян күрми. Апрель аенда гына тикшерелгән объектта бу хәлнең ничек килеп чыгуын хәзер прокуратура тикшерә. Бу җайланмаларны быел Санкт-Петербург оешмасы төзәткән булуы ачыклана. Тулырак алдагы материалда. Ял итүчеләрнең интернетка куйган видеосы бу. Машинаның алгы өлеше аерылып читкә очып төшә. Бәхеткә иң алда утыручы 2 малайга зыян килми. Шәһәр ял паркы җитәкчелеге барлык тиешле чаралар күрелгән иде ди. Моны тикшерүне уздыра алабызның Росаккредитациядә лицензия алган оешмалар, алар Россия буенча бик күп түгел. Минемчә, хәзерге көндә 7 организациялар бөтен Россиядә. Бездә уже 2нче ел аукцион буенча без аны оештырабыз. Кем аны алып барырга тиеш һәм аукционны быел җиңеп чыккан Санкт-Петербург шәһәреннән бер оешма лицензияләнгән организация. Алар уздырдылар, безгә үзләренең барлык кагазларын бирделәр, техник яктан нәтиҗәләрен без аларны башында башкардык, үтәдек. Күңелле туышыклар дип аталган әлеге аттракционның да калын гына журналы бар. Тикшерүче оешма тарафыннан анда 5 кимчелек язылган була. Аларны төзәтәләр. Тик очып киткән машина тышлыгы турында бер сүз дә юк. Хәзер хәлне прокуратура тикшерә. 18 июля 2020 года примерно 18 июль 14 сәгатьтә каруселнең декоратив өлеше кубып очып китә. Бу эш буенча хәзер тикшерүләр бара. Мәсьәләгә ачыклык кертелгәч тиешле чаралар күреләчәк. Менә ул беренче машинаның төшеп калган каплаугыч өлеше. Аны яңага алыштырып куйганнар. Аттракцион үзе әлегә тикшерү барган чорда эшләми. Паркның ачылуын көтеп алган идек ди шәһәр халкы. Дүшәмбе көне дә кеше җитәрлек. Ял итүчеләр аттракционның җаны теләгәнен сайлый. Аларны ел сайын тикшерәләр. Допуск дигән әйберләре бар. Курыкмайчы балаларны тикшермәйчә кертмәйләрдер дип уйлыйм. Беренчедән инде безопасностька карап инде. Шулай итеп паркта бердән-бер карусель әлегә ябык тора. Аның белән нигә шундый хәл килеп чыгуын тикшерү нәтиҗәләре күрсәтәчәк. Яршалыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Бір ел элек Татарстан балалары агуланган Кырым лагере ни өчен җаваплылыктан качканы? Бу хакта Реальный время интернет басмасыннан укыгыз. Казан шитендә яңа торак комплексы төзүче оешма белән нефть турбасына хезмәт күрсәтүче компания арасында бәхәс килеп чыга. Эш бүген прокуратурага барып җитте. Бер як төзелешкә керүче йөк машиналары турбага зыян китергә мөмкин дип саный, икенчесе машиналар моннан узмый дип белдерә. Мәсьәләнең асылын Гөлнар Сайфетдинова ачыкларга тырышты. Менә ул куркыныч юл участогы нәкъ шушы урыннан астан нефть турбалары уза. Бу урыннан машина хәрәкәте тыела дип кисәтүдә язып эленгән. Җиңеле дә авыры да уза машиналарның димендә яшәүчеләр. Шушы юл яңа торак комплекска да илтә, аннан Татвалинок авылында яшәүчеләр дә йөри. Моннан җөрибез. Кая барыйк инде? Каянда җөргә кирәк ич. Бу юлның бәхәсле булуын да беләләр. Нефтегаз, они против того, чтобы здесь ездили, потому что здесь опасно ездить. Здесь ездят? Ездят. А как же, стройка же идет. Бу турба монда күп еллар бар, әмма проблема яңа торак комплекс төзи башлагач килеп чыга. Йөрмәсеннәр дип әле узган атнада Транснефть Прикамье компаниясе проблемалы юл участогына бетон блоклар куеп юлны яба. Магистраль нефть үткәргечкә зыян килеп, экологик фаҗига булуы бар диләр. 6 гектардан артык мәйданга 11 тонна нефть агып чыгарга мөмкин. Вообще, в принципе, бу юлдан бөтенләй йөрмәскә тиешләр. Хәзер турба аша 15-20 тонналы төзелеш техникасы йөри. Икеләтә куркыныч хәл. Ярты ел элек без төзүчегә техник шартлар бирдек. Ул бу кишүне тиешле таләпләргә туры китереп, ныгытып, уздыру мөмкинлеген арттырсын дип. Берни эшләмәделәр. Без бүген Брайт парк торак комплексы җитәкчелегенең дә фикерен ишеттек. Алар үзләрен ниндидер ярамаган гамәлләр кыла дип санамый. Мы эту землю купили. Без бу җирне узган елның маенда алдык. Юл инде күптән бар иде. Ул юл участогыннан без кулланмыйбыз да төзелеш мәйданына кумлык кәвәл ягыннан керәбез. Аннан өченче затларның участокларына төзелеш техникасы керергә мөмкин. Мин аларга каршы килә алмыйм. Нефть үткәргеч участогында ниндидер эшләр башкарырга вәкаләтебез дә, хокукыбыз да юк. Уртак тел табылмый. Үз чиратында нефть үткәргечкә хезмәт күрсәтүче компания бүген прокуратурага мөрәҗәгать итте. Хокук бузу бармы, кем ягыннан бер атна дәвамында ачыклык кертергә тиешләр. Гөлнар Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Нигезен казый башладылар. Грунтлары әйбәт, җире әйбәт. Алла берсә постка әйбәт булыр.
Хоспис кошан әзер булыр һәм анда кемнәрдә аланачак? Җавабын Айсылу Нигъмәтҗанова белә. Бейек Ватан соғышында батырлыкны тасвирлаган барлык һәйкәлләрне бер базага туплыйлар. Безнең бабаларыбызның батырлыгын без бер кашанда онытырга хокукыбыз юк. Герой шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле янында Илдар Сафиуллинда булып кайтты. Бүген Рөстәм Миннеханов Үзәк сайлау комиссиясенә Татарстан президенты вазифасына кандидат итеп теркәлү өчен документларын китерде. Монда ул алып килгән кәгазьләрне мөхөр сугып кабул итеп алдылар. Комиссиягә президент үзенең сайлау штабы башлыгында тәкъдим итте. Ул Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов. Спасибо большое. Исегезгә төшерәбез, президент сайлауына тагын 4 сәяси партия үз вәкилләрен тәкъдим итте. Гадел Россиядән төбәк бүлеге советы рәисе Альмир Михеев, Россия коммунистлары партиясеннән Альфред Валиев, ЛДПРдан кандидат Владимир Сурчилов. Роспартиясе Олег Коробченконы кандидат буларак тәкъдим итте. Республика президентын сайлау 13 сентябрьдә бердәм тавыш бирү көнендә узачак. Үзәк сайлау комиссиясеннән хәбәр итүләренчә, бүген шулай ук Рөстәм Миннеханов Федерация советы әгъзасы булыр өчен 3 кандидат турында мәгълүмат тапшырган. Алар Мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов, юл хуҗалыгы һәм транспорт министры Ленар Сафин һәм Республика президенты аппараты җитәкчесе урынбасары, Эчке сәясәт департаменты җитәкчесе Александр Терентьев. Рөстәм Миннеханов сайланган очракта аларның берсе сенатор булачак. Бүген хөкүмәт йортында Рөстәм Миннеханов Татнефть җәмгыятенең директорлар советы утырышын уздырды. Анда 2020 елның 1 ярты еллыгына нәтиҗәләр ясап, августка бюджетны расладылар. Коронавируска бәйле вазгыять яңа тәҗрибә тупларга этәргән. Өйдән торып эшләү нәтиҗәсендә җитештерүчәнлектә тукталмый, резерв бригадалары булдыруны алга таба да оештырачаклар. Утырышта шулай ук чиста су һәм санитария проекты да каралды. Ул Татнефтьнең 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегик планына кертелгән. Бүген Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә Татнефтехиминвест холдингында директорлар советы утырышы үтте. Узган айларда Татарстанның нефть-газ химия комплексы җитештерүне 6%-ка киметкән. Әзер товарның гомуми бәясе 30%-ка төшкән. Бүген бу хакта Татнефтехиминвест холдингның генераль директоры Рафинат Яруллин хәбәр итте. Әмма икенче кварталда нефть продуктларына бәя элеккеге хәленә кайта башлар диләр. Утырышта сентябрь аенда Казан экспорты үтәчәк нефть, газ, химия форумы турында да сүз барды. Будем готовить в рамках обеспечения безопасности. Надо, конечно, и состав должен быть, и возможности, поэтому отработать, подготовить проект моих поручений. Это на самом деле самый главный форум для нашей республики. Наша республика нефтяная, нефтехимическая, нефтеперерабатывающая, и, конечно, она должна быть таким центром. Татарстанда урлау, талау, кыйнау очраклары кимегән. Республикадагы җинаятьчелекнең соңгы ярты елдагы үзгәрешен бүген Эчке эшләр министрлыгының коллегия утырышында карадылар. Аны премьер Алексей Песошин уздырды. Министр Артем Хохорин сөйләвенчә, ярты елда 27 мең җинаять теркәлә, шуларның һәр икенчесен диярлек ачалар. Бу вакыт эчендә хукук сакчылары оешкан җинаятьчел төркемнәр белән көрәштә, алар составына яшьләрне кертмәү эшенә төп игътибарын юнәлтә, вакытында күрелгән чаралар вак хулиганлык очракларын да арттырмый. Шулай хәл мигрантлар белән тутырыклы булыр дип кала бирә. Казанда тагын бер хоспис төзи башладылар. Беренчесе кебек монысының эшендә Владимир Вавилов башлап йөри. Яңасында өлкәннәргә паллиатив ярдәм күрсәтәчәкләр. Хосписларның икесендә күмәк көч, битараф булмаучылар ярдәме белән торгызалар. Соңгы өмет йорты нидә булачак? Айсылу Нигъмәтҗанова дәвам итә. Требуют раздевалки, комната прощания. Здесь маленько под склон у нас идет. Владимир Вавилов яңа бинаның нинди булачагын энәсеннән җибенә кадәр күзаллый. Аның җитәкчелегендә төзелгән беренче хоспис 2014 елда ачылган иде. Анда нибары 35 урын. Хәзер ихтыяҗ күпкә зур. Шуңа күрә балалар хосписы зурларны да кабул итә, әмма урын җитми. Яңасы 60 пациент өчен. Он рассчитан на 60 койко-мест, но при случае мы можем до 200 здесь разместить. 17 бала 18 улы кешегә ярдәм күрсәтергә кирәк. Рөстәм Миннеханов та эшебезне хуплады, теләктәшлек белдерде. Яңа хоспис 60 кешегә каралган. Кирәксә 200 гә якын авыруны кабул итәргә мөмкин булачак.
Декабрьдә үк әлеге урында вакытлыча койма кораллар территориясын чистарталар, хәзер нигез салалар, иртәнге 7-дән кичкә кадәр эш бара. Нигез чокырын казый башлаганга әле 3 көн генә үтсә дә, инде аны түгел бер атнадан төгәлләргә дә уйлыйлар. Һәм тагын 3 көннән биредә тулы күләмдә электр челтәрләре үткәрелеп бетергә тиеш. Әлегә төзелешкә 10 берәмлек махсус техника җәлеп ителгән. Менә спецтехниканы бу вакытында пока җитәрлек, без аны күп әйтәбез инде, где-то 15 спецтехника булырга тиеш. Хәле аеруча авыр пациентлар беренче катта, өстә озак вакыт ярдәмгә мохтаҗ булучылар ятачак. Бүлмәләр 2 кешелек, хосписта уен заллары, чиркәү, мәчет булачак. Уже принято было решение с нами. Медицина ярдәме генә түгел, рухи яктан да булышу кирәк бит. Татарстанда хәзер 20 меңгә якын кеше паллиатив ярдәмгә мохтаҗ. Биредә 21 көн генә торырга ярый дигән шикләү куймыйбыз. Күпме кирәк, шул кадәр яшәргә мөмкин. Икенче хосписны да хәйри акчасына төзиләр, ләкин булган сумма эшнең бер өлешенә генә җитә. Проект тулысынча берничә 100 миллионга төшәчәк. Теләге булган һәркем бу эшкә ярдәм итә ала. Айсыл Нигъмәтҗанова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Россиядә төзеләчәк яңа корабларның берсе Казан кешесе Иван Рогов исемен йөртәчәк. Бүген аларга Владимир Путин Керчьтә нигез салды. Рогов 1899 елны туган, Казан губернасы иҗтимагый фәннәр мәктәбен тәмамлый, шәһәрдәге госпитальләрнең хәрби комиссары да булган, аннары СССР хәрби диңгез флоты халык комиссары урынбасары итеп билгеләнгән. Бөек Ватан сугышында флотта партия сәяси эш мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Иван Роговның Россия хәрби диңгез флотын ныгытуга керткән өлешен Владимир Путин да билгеләп үтте. По традиции десантные корабли и фрегаты нового поколения будут носить имена прославленных наших военачальников и флотоводцев, которые многое сделали для укрепления военно-морского флота. Это Иван Рогов и Митрофан Москаленко, адмирал Юмашев и адмирал Спиридонов. Бөек Ватан сугышы елларын чагылдырган һәйкәлләрне хәзер бер сайтка кирип табып булачак. Аларны фотога төшереп, уртак базага туплыйлар. Татарстанда шундый 2000 ярым һәйкәл исәпләнә. Бүген эшне Муса Җәлил һәйкәлен сурәткә төшерүдән башладылар. Әлеге проект Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңайыннан гамәлгә ашырыла. Герой шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле янында республика халкының да, килгән туристларның да бик күп тапкыр истәлеккә фотога төшкәннәр бар. Инде бүгенге вакыйга ул аерым әһәмияткә ия. Бөек җиңүнең 75 еллыгы белән бәйле. Сугыш елларын чагылдырган һәм андагы батырлыкны тасвирлаган барлык һәйкәлләр цифрлаштырып бер базага тупланачак. Ягъни киләчәктә алар белән компьютер ашыда рәхәтләнеп танышырга мөмкин булачак дигән сүз. Мондый һәйкәлләрне цифрлаштыруның үзенчәлеге бар. Бу гадәти рәвештә истәлеккә фотога төшү генә түгел, һәр объектны күрсәтеп торган 4 кадр булырга тиеш. Для того, чтобы была возможность увидеть, как выглядит памятник спереди, сзади, справа, слева. Һәйкәл алгы яктан, арткы планнан, ян яклардан фотога төшерелә. Шулай эшләгәндә аның нинди халәттә икәнен аңлап була. Ниндидер ремонт, төзекләндерү эшләре таләп ителмиме, моны да ачыкларга мөмкин. Һәйкәлләрне цифрлаштыру тарихи хәтер дип исемләнгән федераль проект кысаларында тормышка ашырыла. Ул Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Активист Руслан Шәһабетдинов белдергәнчә, республикада шундый 2500 һәйкәл бар. Бүгенге көндә инде безнең бөтен әйбердәге ресурсларда интернетка күчү сәбәпле памятниклар, һәйкәлләр шулай ук интернетка күчү стадиясында бара. Татарстанда һәр 3нче монумент Бөек Ватан сугышы чоры белән бәйле. Россия күләмендәге 125 мең һәйкәлне барлап чыгарга ниятлиләр. Я помню 75.rf дигән сайтка урнаштыралар. Анда фотолардан тыш кыскача мәгълүмат та бирелә. Әлегә Татарстан һәм Мәскәү өлкәләрендә актив эш бара. Республикада 20% һәйкәл цифрлаштырылган инде. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Исемем бар татар дигәне. Бу атнадан безнең тапшыруда шул исемдәге яңа сәхифә башлана. Анда дөнья буйлап сибелеп яшәүче милләттәшләребез ТАССРның 100 еллыгы уңайыннан республиканы туган көне белән котлаячак. Сәхифә исеме авторы танылган шагыйрә Шәмсия Җиһангирова исемем бар татар дигән аһаңны юллар аның шигыреннән алынган. Татарстан белән горурланам. Мин яратам сине Татарстан. Без Нурсултан татарлар Татарстан 100 ел белән кутуктаймыз. Казакстан, Үзбәкстан, Оренбург, Чиләбе, Удмуртия, чит илләрдән Россиянең дистәләгән төбәгеннән котлаулар агыла. Исемем бар татар дигән рубрика безнең тапшыруда атнага 2 тапкыр, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә чыгачак. Мин моның белән горурландым. Минем шигыремнән шулай тапшыруыгызга исем алган өчен. Илсез, динсез манкорт түгелмен, әткәм-әнкәм гомер биргән, күңелемә иман ингән, исемем бар татар дигән.
Шәмсия Җиһангированың Татар дигән шигырендәге бер юл. Исемен бар Татар дигән гыйбарәгә милләтнең бөтен матурлыгы, бөеклеге, горурлыгы, эш сөйшәнлеге, кунакчыллыгы сыйган. Менә ул чит төбәкләргә баргач бик нык күренеп тора татарның, кайбер татар кешеләренең никадәр үзенең милләтен сакларга. Үзе инде генә түгел. Ничек аларның тырышып яшәүләре. Мин үземнең халкым белән горурланам. Тайсырның 100 еллыгын яктырту эше безнең каналда ел дәвамында бара. Махсус тапшырулар әзерләнә, вакыйгалар, шәхесләр экранга чыга, тарих барлана. Менә ул безнең халкыбызны рухландырып җибәрде. Тарихын күрсәтеп бару мәсәлән, ТНВда мин даими карап барам. Бик тә кызыклы. Котлаулар рубрикасы исеменең авторы дөнья буйлап севелеп яшәүче татарларның бәйрәм котлавы минем күңелемне күтәрәчәк. Бу рубриканы көтеп алачакмын ди. Менә бу тапшыру аша минем халкым, Рәсәйдә севелеп яшәүче татарларыбыз бер-берсенең хәлләрен белерләр. Бер-берсеннән үрнәк алырлар, бер-берсеннән өйрәнерләр дип уйлыйм. Сез дә һәр шәршәмбе һәм җомгада юбилей котлауларын кабул итеп алыгыз. Ерак җирләрдәге милләттәшләребез аларга күңел җылысын, сагынуын һәм ярату хисен кушып җибәрә. Жан эреткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Гөлназ Мирхәлилова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның 9 районы быел Корбан чалуны үзәкләштерелгән тәртиптә үткәрәчәк. Яшелүзән, Чистай, Актаныш, Питрәч, Баулы, Лениногорск, Алабуга, Менделеевск, Арчада Корбанны махсус оештырылган урыннарда чалу булачак. Казанда 15 шундый майдан әзерләнә. Алар барысы да санитар таләпләргә туры китереп ясалган. Кайларда Корбан чалу булуны үзегез яшәгән тирәдәге мәчетләргә кирип тә сорарга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, Гаит намазы 31 июль көнне 4 сәгать 15 минутта башланачак. 20 гасыр башында татар халкы тарихы турында беренчеләрдән булып дәреслек чыгарган танылган журналист, тарихчы Габделбарый Габдулла улы Батталов аны Төркиядә ничек искә алалар? Бу хакта иртәгә көндезге 12 артыда татарлар тапшыруында карагыз. Гомернең соңгы минутына кадәр ул Истанбулда яши, Истанбул тупракларында җирләнә. Әлегә менә шулар иде, уңышлар сезгә. Новый офис обслуживания потребителей ОАО «Сетевая компания Победа». Наша основная задача – это присоединение объекта потребителя к электрическим сетям. Свет начинается с заявки на победу. Бурычлардан канунлы арыну. Бердәм яклау үзәге. 260-97-41. Вот это да! Ты правду говорила! База оптовых цен, находка и тележка полная, и кошелек. Кондиционер для белья 2 литра 89,99. Футболка мужская 139,99. Биолан Колор 9 килограмм 499,99. Срок акции до 31 июля. Цены в рублях. Подробности у продавцов. Бердәм яклау үзәге. Законлы рәвештә бурычлардан арынырга ярдәм итә. 260-97-41. 260-97-41. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта иртәдән кичкә кадәр көн болытлы булачак. Республикабызның кайбер районнарында яңгыр яву көтелә, урыны белән яшен вакытында көчле җил булу ихтимал. Температура берничә градуска күтәрелә. Төньяк чыгышта көндез 25 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделеевскта көн җылы һәм болытлы булачак. Алда көннәрдә явым-төшемнәр кимеди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы, Сүрән иртәне кояшлы һава торышы алыштыра. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез аяз, ә кичкә таба болытлы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәрсез. Халык сынамышларына ышансак, иртән үләннәрдә чак тамчылары булмаса, кич белән яңгыр явар диләр. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән.
Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Күп төрле бакча чәчәкләре химиклар мәдәният йортында 21 һәм 22 июль көннәрендә иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр эшли. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак, 24 градуска кадәр җылы, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы түбәнәя, Төрекемеш баганасының 748 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 71%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.